сәгатьтә хөрмәтле минем туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Янәдән мин Роза Хайруллина һәм сезгә берсеннән-берсе матур, күңелле, эчтәлекле репортажларымны эшләргә керештем. Дусларым, бүгенге репортаж аеруча җылы, эчтәлекле һәм мәгънәле булачак. Без бүген барыбызның да яраткан Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, легендар, онытылмаслык җырчыбыз Хәмдүнә апа Тимергалиеваның хәтер кичәсенә багышланган концертка җыелдык. Шушы безнең Яшьләр сарае сәхнәсендә аның бүген иң якын, иң кадерле хезмәттәшләре һәм аны яраткан иң тугры тамашачылары җыелды. Әлбәттә без Хәмдүнә апаны аның шундый төпле фикерле, шаян, җыр телле һәм искиткеч талантлы булу якларын чын күңелдән искә алып, бары тик матур сүзләр генә яңгыратып китәсебез килә. Әйдәгез, дусларым, бергәләп без хәзер Хәмдүнә апаны искә алып, аның шундый матур, кызык музыкларын, үзенең хезмәттәшләренә биргән киңәшләрен, әлбәттә, онытылмаслык җырларын, моңнарын бергәләп искә алыйк һәм безнең искә алуыбыз аның рухына дугалар булып яңгырасын. Хөрмәтле минем тамашачыларым, мин беләм, сез минем репортажларымда аеруча сәхнә артын карага яратасыз. Мин дә аны һәрвакыт сезгә матур итеп тапшырырга, күрсәтергә, шундый чын күңелдән тырышып, тырмашып йөрим инде, дусларым. Һәм карыйк әле сәхнә артында кем утыра микән? Сызымнар сызыпмы, язулар языпмы, китап укыпмы? Дисәм, бу безнең Алмаз Мирзаянов икән. Хәерле кичләр, Алмаз. Сәмсез хәерле кичләр. Бик эшегездә бик каты булган инде, гафу итегез, борчыйбыз. Каты булмыйча мөмкин түгел. Җаваплы миссия Хәмдүнә апаның Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисткасы, легендар шәхес Хәмдүнә апаның искә алу кичәсе. Исән вакытында аның концертын алып бару бәхете тәтемәде, чөнки аның сәбәбе булгандыр инде, бәлкем, ләкин сәхнә артында мин алып барган концертларда аны элан иткәнем бар иде, мине тыңлап торган, күргәнем бар иде. Һәм минем яннан үтеп киткәндә һәр вакытта да менә шулай торып, син номерыңа илһамга бирсең әле. Алып барсаң әле минем юбилей концертларым була Алла бирсә дип әйтеп, инде шундый зур тур турында әйтеп килгән иде. Һәм менә язмыш шулай китереп чыгарды. Искә алу концертларын алып бару бәхете тәтеде миңа. Рәхмәт. Бу дулкынанам, бу җаваплы миссияны алып барырга миңа йөкләгәннәр өчен бик зур рәхмәт. Син бит әле матур күңелле мизгелләрне күреп тә хисәргә бирелеп күзләреңә яшь тула торган Алмаз, бүгенге шундый концертны алып барырга без сиңа аеруча зур түземлек һәм уңышлар телибез. Рәхмәт, репетиция вакытларында уже агызып алдык инде яшьләрне. Вот здесь микрофон прям, ну, то есть как бы я в конце скажу вот так. Хорошо? Спасибо.
Kayın ağaç karagaş, sügen yarım tartıp aldım kuveleme yaragaş. Hadi gari baramal. Gari isimlerimi oturuyordu kaldırma seni. Gari isimlerimi oturuyordu kaldırma seni. Gari isimlerimi oturuyordu kaldırma seni. Selam alıp gildi gizme benim karamı yıktım. Gari kıllarını gari baramal. Gari isimlerimi oturuyordu kaldırma seni. Gari isimlerimi oturuyordu kaldırma seni. Gari baramal, gari baramal. Gari baramal, gari baramal. Galiga varmasqa o'yladim bir tane. Kalla minemi? Kimga deysen? Kimga? O'ylab turdim da oxirisi. Turna sarifga borarman-da. Qani qilmaydi. To'larasi to'taq ketib qolasa. Ey rahmat, yo'q, qara, o'zim savil bolasi. Hurmatli do'stlar, albatta endi Hamduna opaning barliq konsertlarini uyushtiruvda zo'r kuchini solgan. Hamduna opani o'zi da mening o'ng qo'limda, so'l qo'limda deb aytaydi. Ilhom Sharif mana bugun da endi o'zingiz ko'rib turasiz sahnada uyushtiruv masalalarini chishib yurib tekshira. Xayrli ishlar sizga. Xayrli ishlar insanlar biziz. Do'qinlarning hislari onsan so'rab o'tirmayman, albatta bordir endi bugun ayrisha baribizda boshqa sir. Do'qinlar bo'lmasa endi o'tirga jeta o'ylaydi u. Do'qinlar har vaqtda bor. Mana shuni Hamduna opada yish aytaydimi? Men har vaqt birinchi konsertga chiqqan shekilli to'lqinlanib. Mana agar to'lqinlanmasang tirimaydi bularga kerak edi. Mana shu bu yilgi konsertni uyushtiruvga ideya sizniki bo'ldimi? Bugun ssenariyni indirek. Aytagizlar Ilhom, borsinda bizga o'shaqlab so'rab ketagizlar o'zingiz. Mana bir sirda yo'q, Hamdapa kibig'adi konsert bu. Hamdapa shulay deb yaratdi. Men shulay ishlayman, menda ssenariy yo'q, bir-birda bu erkin formatda bo'ladigan konsert. G'adi konsert deb aytaman mana. Xalqshan, Hamdapa kabi xalqshan konsert bo'ladigan ish bo'la bersa. Endi tug'an yoqda o'yladim-da, tug'an yoqda boshlara bo'ldim. Ufada o'zimiz bu yoqdan bo'lgan şimdi Alloh bersa, Alloh topshirgan endi. Aybat bo'ladi inshaalloh bersa. Ilhom, siz bit endi Hamduna opaning tug'ani, har vaqt uning yanashasida bo'lgan tiragi to'yanishida bo'ldingizmi? Yaqin qadrli kishilarimning birisi deb aytay sizni har vaqtda. Mana eng esda qolgan ham eng kerakli kunda esga olatirgan kengashini bizga aytib ketingizlar. Endi kengashi yo'q. U kengashlarni bek aqlli ham o'rinli beraydi. Onun eng dürüst kengashi shu bo'ldi. To'g'ri bo'l, aybat bo'l, ham kishi yolg'onlab yurga yozmasin dedi. Kun sayin shuni aytadi. O'z qo'llarimdan ishla, o'z qo'llarimdan tut, o'z qo'llarimdan osha. Вот butun stимул жизни такой был. Ham siz shu kengashlarni o'zingizga turmush deviz etib oldingizmi? Shulay deb oldim, shulay deb yashab boramiz endi, Allohga shukr. Hamda bana aytgan so'zlarin dunyoda qo'llanib yashaymiz. Xayrli ishlar barig'izga da deb dasham endi. Aytagizin, sizdan boshlaymiz, boyadan beri bizanasiz. Endi nishi kerak bugun sizning kayflaringiz, hurmatli bizning Nazifa opa? Kayflar şep. Adrak gana şiirlep tursam da Hamduna üçün küldüm bütün dünyamni unutup. Çünkü bik de men onu yaratam, onun icadını yarattım, özün yarattım. Kişi bularak da, jırşı bularak da ol menemende şep. Жаршы болды, кіші болды. Qozondan kelgan bizning qo'noqlarimiz nurli, talantlы, esanmisiz Zulfira? Men o'tirib qolasam yaraymi? Albatta, sizning bit ishingiz bor, bizaningizni davom etsagizda bo'lar. Nechuk kelib jetdingiz Qozon yo'llari? Shunday yo'llar жеңіл өтті. Хамдун апаның өзі шекілі деп айтаймысың. Әлі мына қыздар білен де сөйлесіп басып тұрамыз. Хамдун апа гримеркаға келіп кіргенде өзінің шындай настроениялары білен келіп кіреді. Бүтін сахнаның генә түгел, бүтін сахнаның ортын, алдын, бүтін дүнияны нұрға көмейді. Мына шулай мотор итеп истәлекләрен еске алып тұрайық. Дұрыстан да мына біздің татар эстрадасында, Башқұртстан эстрадасында Хамдун апа жетмейше екен біз білеміз. Әмма біз аның жырларының дәвамшылары болып, аның турында Алла берсе бізден қалған кішілерге сүйеп, аның турында дан тұташақпыз Алла берсе. Амин деп кенә өстәп қоясы келе. Рәхмәт сезгә.
һәрвакыт сулуу, һәрвакыт шундый яшь, чибәрләрдән чибәр Алсу Абелханова китап карап утыра. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Без дөрестән дә бик сөенеп, бик омтылып килдек менә шушы кичәгә. Һәм шундый мөмкинлекләр булганга бик шатбыз. Әмма дә ләкин кызганычка каршы менә узган елларны әгәр дә без юбилей концертлары белән килгән булсак, Хәмдүнә апаның бүген инде искә алу кичәсе. Менә китабы чыгып өлгергән, Аллага шөкер. Бу китап турында бик күп сөйләде инде ул, менә язам, чыгарам дип. Аллага шөкер, язып, чыгарып өлгерде, әмма ләкин чыкканын күрмәде. Менә бүген инде без кулда тотабыз, искә төшерәбез. Бүген Хәмдүнә апаның җырларын җырлыйбыз, Алла бирсә, экраннардан үзен күзәтәбез. Һәм искә алабыз, искә алып утырабыз, гел сөйлибез менә гримеркада, искә төшереп аның сүзләрен, аның шаяруларын, ничек менә безнең белән аралашканын искә төшерәбез. Сәлам, Винари, Сильегит. Сезне һәрвакытта да күргә шатбыз инде без. Аллага шөкер, Сез- сине дә җаным. Рәхмәт инде. Әйе, позитив нурлары гына бит бүләк итәсез бит сез үбешүләрегез аркылы да. Алхамдулилlah, шулай өйрәтте бит инде безне. Гел елмаеп, каршы алырга кешеләрне сөйләшеп, аралашып, һәм шундый кайфтә булырга. Винар, сезгә инде сораулар бирсәм, мен кайчан сезнең Хәмдүнә апа белән нинди мөнәсәбәтләр башланды дип. Сезнең бик күп тарихлар белән, хәтта ки Казанга да килгәч, сез Хәмдүнә апада 2 ел яшәгәнсез. Һәм нәкъ Хәмдүнә апаның тәмнүшкәләрен ашап, менә шушындый матур Зифа буйлыга да әйләнгәнсез, әйме? Чыннан да мин 20 ел элек Казанга күчтем бит инде яшәргә, күчтем дип Хәмдүнә апа чакыру буенча килдем инде мин. Казанга килгәч Хәмдүнә апа үзе идә югы гастрольләрдә. Кайда йокларга белмәдем, подъездларда йокладым. 2 почти атна Хәмдүнә апа шуны белгәч, Илһам Шариф белән Хәмдүнә апа мине шушы подъезддан алып, үзеңнең квартирага алып киттеләр. Шуннан да 2 ел Хәмдүнә апа мине ашатты. Рәхәтләнеп ашадым. Хәмдүнә апа бик тәмле пешерәдер. Теге авылча, бик тәмле. Теге тавык, бәрәңге, кәбестә, ит күбрәк булырга тиеш, өстәлдә дип әйтәдер ул. Идә ничегрәк иде ул, әйме? Хуҗабикә яклап сез аның таланты якларын ачыклап киттегез. Ул бит теге кырыс, турга бәреп әйтә торган, усалда булып куя иде. Авыр түгел аның белән яшәү гомумән. Юк, авыр булмады вообще. Чөнки беләсем, ул минем икенче әни урынга инде. Гел мине өйрәтәдер ул, дипломатик булырга, гел сүзләрен үлчәп сөйләргә дип әйтәдер. Чөнки үзе дә дипломатичный кеше ул. Хәмдүнә апага шуның өчен мин бик рәхмәтлемен. Хөрмәтле дуслар, бүгенге концертны алып бара инде. Әйтеп үткәнебезчә, Алмаз Мирзаянов ул бит инде бик иштәлекле итеп, бик мәгънәле итеп, бик күңел түрләренә үтеп керле итеп шигырьләр сөйли. Әле дә менә шигырьләрен кабатлап, йөри, әйдәгез әле сорап китик әле, менә әлегесе минутта кайсы шигырен кабатлый икән. Алмаз, әйдәле безгә менә сөйләп китә әле, сер итеп кенә тамашачыларның шушы шигыреңне әле менә нәкъ нинди нинди шигырь? Әйдә, 201 булсын. Башкортстанның данлыклы шагыйре Нурлан Ганиев шигыре бу. Минем иң беренче сөйләгән шигырьләремнең берсе. Мин кем булып туар идем икән? Тумаганда булсам, кеше булып. Бәлки бер кош, шул кош кунар тирәк, язгы ташкын, буран, я булыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәбкә үлән, анда чык тамчысы. Миңа калса булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым салмаслык җанны ишетмәгән. Бер җыр булып туар идем җиргә, йылый җырлый торган булып. Йылый тыңлый торган булып. Яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итәрлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине яңгыратып, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җиргә, җыр да туа, кеше китә, ә җыр мәңгелек. Искиткеч, монда артык сүзләр дә кирәкми. Мин уйлыйм, тамашачылар, сез уйлангансыздыр.
сез аңлагансыздыр һәм сезнең күңелләрегезгә дә бу шигырь шул хәтлек үтеп кергәндер дип. Özlemdeki bir ağlar var da her birisi yakın benim canıma. Ничек беренче булып чыгыш ясаулары сәхнәдә? Авырдан инде ул микрофонда да шунда көйлиләр. Тирләп пешеп, сез канәгатьтер инде үзегезнең чыгышыгыздан. Тамашачысы ул, Башкортстан тамашачысы булай даган килгән саен чыгып итеп каршыла. Рәхмәт чын күңелдән мин. Шул хәтле әйбәт тамашачы. Әйдә инде бүгін Хәмдүн апаны шул хәтле һәрвакыт искә алып кынаймы, сөйсе килеп тора. Вадим, берәр шундый кызыклы анекдотты, ул бит анекдотларны сөйләргә ярата идеме? Я аның белән бәйле берәр хәл вакыйга гомергә исегездә калган. Шуны исегезгә төшереп үтсәгез, безнең тамашачыларга миңа калса бик кызык булыр иде. Кызык. Бер концертта ди колхоз председателе не сатып алды да, ди концертны инде. Сорамактан этмәктән инде бардык, ди концерт бирәбез, ди тамашачы кул чапмый ди. Тагын җырлыйм ди, тамашачы кул чапмый, шамада бер эмоция юк ди, кул чапалар ди. Көлмиләр дә, нитмиләр ди. Тагын бер җырлыйм, кул чапып бетте, серьезно утыра, бер ниндий реакция. Отдача юк ди халыктан, Хәмдүн апай. Шуннан соң ди концертның уртасында мен кеше колхоз председателе ничеп нәрсә булырсың, Фәләнович, ничеп мондый хәл, кул чапалар да бетте ди. Монда бит Шуаш авылы бу ди, мин монда татар малай председатель булып кына килгән малай. Шундый кызык хәлләр дә булган ди. Шуаш авылында концерт кылган. Рәхмәт сезгә фикерләрегез белән, үзегезнең хатирәләрегез белән бүлешкәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең инде Хәмдүнә Тимергалиеваны искә алу концерты дәвам итә. Безнең инде артистларыбыз чыгышларын башкарып чыгалар. Бик кыен инде аларга да бүген әлбәттә үзләренең чыгышларын башкару авырдыр. Шулай бит, Назифа ханым. Чөнки менә хәзер кояштай елмаеп, Хәмдүнә үзе килеп чыгар төсле. Һәр вакыт шушы сәхнәдә без аның белән күп кенә юбилей кичәләрендә, уртак концертларда шулай эшләгәнебез булды. Шуңа күрә бик тә сагынабыз, юксынабыз. И апайым дигән сүзләре менә әле дә колакта яңгырап тора. Шул тиклем ул нечкә күңелле, кешенең эшен күрә белде, кешенең хезмәтенә һәр вакыт баһа бирә белде. Нинди җырчының кем икәнен, ничек икәнен ул һәр вакыт әйтә белде, турысын әйтте һәр вакытта да. Ул инде безнең менә Илһам абыйлар, Әлфия апаларның традиция, җыр традициясе, сәнгате традициясын алып баручы безнең җырчыларыбызның берсе иде бит инде ул. Мин инде аның бик тә җырларын яраттым, аның тавышын, аның үзенчә генә бит аның тавышы да. Аны беркем дә менә яңгырата алмаячак, ничек кенә теләсәләр дә. Ул һәр вакыт үзенең таланты белән, үзенең ихласлыгы белән, халыкны яратуы белән, алар белән шундый җылы мөгамәләгә керә белү белән ул үзенә һәр вакыт халыкны җәлеп итте. Аның
тамашачылары миллионлаган безнең мөселман халкы, татар, башкорт халкы аны һәр вакыт үз итте, яратты, чөнки ул чын халыкчан җырчы иде. Татарстанның атказанган артисты Хәмдүнә апа Тимергалиеваның Риш Капуры булдыгыз. Шулай дип әйтә торган иде. Гомумән Хәмдүнә апа белән ничәнче елларда шундый тыгыз элемтәгә кереп, аның белән дус шундый мөнәсәбәтләрегез башланды? Казанга килеп 2003 еллар берәр елдан соң бер шарада үзе килеп эндәште ул. Энем синең тавышың бар, син җырлап китерсең дип. Мин шул вакытта инде бик аралаша башлагач, аннан да гадирәк, аннан да гадел кеше юк икән аңладым. Күп еллар әле филармониядә эшләгәндә дә, аннары үземнең инде карьераны башлагач, теге сольный дип әйтик инде. Ул аның турында инде күп сөйләргә, бу кеше чәйнәми торган, кешене үпкәләргә бирми торган, ничектер тормышын ачсын төшсен. Аның тормышы бер генә китапка сыйып бетмәйдер. Менә китабын күрдем бүген. Шуңа күрә ул җиңел кешедәй, ул мәсәлән минем тормышым авыр, аны язмышы бик авыр. Шуңа ул бирәктә мин зарланып менә шулай әйтә торган кеше була, ул менә килеп керүгә ул энергия белән шатырт менә үлеп барган кешедә терелеп китә инде. Сәхнәдә бөтен кеше үзенә үзе килеп басып. Шуңа бүген дә сәхнәгә чыктым да мәйтәм. Кая инде искә алу концерты булырга тиеш түгел, Ходаем, бу мен әйтәм, үзе килеп чыгып, менә торып басып, шундый тамашачы белән үтә торган концертлар булырга тиеш. Ишетәсең, Аллаһ Тәгалә кулына барабыз да. Шуңа күрә безнең инде хәзер максат, безнең инде хәзер кем әйтмешли, аның төсен саклау, менә шушы матур чарага килгән барлык тамашачыларга бик зур рәхмәт, оештыручыларга, Илһамга бик зур рәхмәт чакырганына һәм Илһамның сүзләрен тыңлап килгән барлык җырчыларга. Мен без шулай яшәргә тиештер инде ул. Менә булганда кадерләп, хөрмәт итеп, аннары киткәннәрне искә төшереп, ул Илһам абый, Әлфия апа, Хәмдүнә апа, Хәния апа, кызганычка каршы күпләр кызганыч китеп бардылар. Шуңа күрә исән имин булык барыбызда да исәнлек, саулык, сәламәтлек һәм менә шундый күбрәк матур концертларда исән булганда йөрүшеп, менә шулай аралашып яшәсәк дигән теләк. Раяз, менә сез үзегезгә Хәмдүнә апаның холкының кайсы ягын үрнәк итеп алдыгыз? Бармы менә аның чынлап та холкының бит инде күп яклары сыклангыч, шундый матур, үзегез дә әле шутлап киттегез. Кайсы ягы сезгә менә аеруча якын һәм сез аны үрнәк итеп алдыгыз? Менә профессиональ яктан килгәндә, ул бер вакытта да фонограмманы күз алдына менә
бик итерә дә алмый иде, ул аны өнәмәде, ул аны бер вакытта да ничек инде ул җырлаганга авызын тутырып кит, мин бит җырлаган саен төрлечә җырлыйм дип. Чөнки һәрбер чыккан саен хоть бер җырлыйсың төрле эмоция, аны бик авыр инде ул техник яктан. Теге кайбер вакыт теге телевизион концертлар, зур концертларда теге язмаларда кулланырга туры килсә дә, ул бик авырдан иде. Мин үзем җырлыйм, теләсәң шәгез дип кенә әйтә торган. Менә ул бөтенебезгә 70 яшендә аңа бит яңадан стилистлар теге бөтен кеше көткәне сәхнәгә чыгыр ниндер бер әби дип, стилистлар теге шундый матур иттереп аны киендереп, шпилькаларга бастырдылар. Ул девочка кебек чыгып 4 сәгать ярым менә шушы нидә тип-тире тавышына 20-дән артык җырлады. Без инде шунда әллә ничә биткән булдык. Менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан биргән анда көч, энергия, тавыш һәм менә үзенең ичке әле халәте, менә барсында аннан үрнәк алырга була. Тырышлыгы, менә шул гаделлеге, менә бер вакытта да әйтәм бит, кешене үпкәләтергә бирмәде, кеше шәйнәргә бирмәде, шәйнәмәде. Менә шуңа күрә сәхнә артында һәр вакытта да менә ул килүгә менә аңа карап кына тора. Ул сөйли торган гайбәт сөйләми, ул гыйбрәт һәм булган хәлләрне генә сөйли. Безгә ни булсын өчен, менә сезгә дә гыйбрәт өчен булсын дип тора. Рәхмәт сезгә. Төпле фикерләрегез һәм җавапларыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Сен қолдайсың, бір сөйлейсің, міне шой дейін. Келер мұнда қой кетті. Білесің, әлі Уфаға да мені бірінші топқыр Хамдун апа алып келді. Шунда істе менің РТИ деген зал, концертный зал бар әйме. Шунда Хамдун апаның концерті кірлеп бар әйме. Мен сәхнәден келіп түшмәсмін. Көтмәгәндә, уйламаганда. Сәхнәден келіп түштім дә. Сәхнәдән залга килеп төштегез. Залға, прямо зрительный залға. Сез бийдегез менә ул вакытта бик каты. Бийдирим, хәзер дә бийим бит, Аллаһка шөкер. Әле теге вакытларда мин шпагатка да утырадырым, хәзер уже утыра алмыйм. Менә сәхнәгә килеп төшкәч, аякны сындым. Сынган минем аяк. И концерт бетүгә мине уже гипс белән сәхнәгә кире алып килделәр. Менә шундый Инде. Һәр адым дип әйтеп булмый инде, аны, конечно. кызганыч. Әмма ләкин гомерлеккә истәлеккә алып сөйләр хәлләр. Нәрсә әйтте, мин башта может быть чыкмыйм дип әйттем. Һәм мин сиңа чыкмыйм. Җыен, киттек. Без аннарсын перемүлкәсенә киттек, гастрольләр белән дәвам иттек инде. Гипс беләме? Гипс белән прямо җырладым. Хамдун апа янәшәсендә җырламый, эшләми мөмкин түгел, бит шулай бит. Аның теге тырышлык энергетикасы кешегә дә йонык зур йогынты ясый иде бит инде. Менә нәрсә әйтәсем килә, Хамдун апага зур рәхмәт. Ишетерлек итеп әйтәсем килә. Түтәй, сиңа рәхмәт. Чынлап та Хамдун апабызга бары тик рәхмәт һәм соклану хисләре генә инде. Бүген аның рухына барсы да барып җитсен. Һәм җаны аның тыныч булсын. Бүгенге бөтен җырлары аның өчен дуга булып яңгырасын. Амин, амин, амин. Күңелләрең кайдарда, ошар кыблаң кай тарафта, сине кайда кемнәр генә кабул кылыр икән. Оша күрмә, ташлап китмә, инде мине ятим итмә, әллә соң син үзәгемнең өзелгән бер кылым икән. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбыз дәвам итә. Без инде бүгенге концертның кунакларыннан интервью алуны дәвам итәбез һәм сезнең каршыгызда Башкортстанның халык артисты
Альфия Юлчурина. Әйтергә кирәк, ул Хәмдүнә апаның дуслыгына түгел, хәтта сердәшчесе дә булган. Хәзер инде ул барысын да үзе сөйләп китер. Альфия ханым, бүген авырдыр инде чыгыш ясау да, ләкин без бүген бары тик күңелле мизгелләрне генә искә алырга дип сөйләштек. Әлбәттә, моңһу инде бернисек тә бына шул шул кайфтан китеп булмай. Чөнки хагындыра, андый кешеләрнең булмавы безнең арала. Хәмдүнәнең шунда иртә китеп бару бөтенләй моны әлбәттә һәрбер кешенең китүе бул дөньядан көтелмәгән хәл әлбәттә. Әмма ләкин миңа Хәмдүнә инде миңа калһа ул шул тиклем узак яшәр, белән бик узак бына шулай дус булып, сердәштәр булып яшәрбез дип күз алдына килтерә идем һәм көтелмәгән хәл булды әлбәттә. Шуңа күрә бүген миңа моңһу. Мин аны һагынам. Аның Yetmey ol bizning mana shu turmushda, ıgı-zıgılı turmushda Хәмдүнә кеүек кешеләр, алар шундый мына энергия менән үзенең акылы менән ул безгә лә шул тиклем мына алга этәрә торган бер көс биреп тора ине. Бик көчле кеше ине бит инде ул Хәмдүнә. Көчле ине, рухлы ине шул тиклем. Бик күп белә ине, тарих белә ине ул шул тиклем. Гомумән аның менән күңелле ине, аның менән кызык та ине. Әмма ләкин бына аның калдырып киткән урыны бик буш, әлбәттә, буш, шундый зур бушлык калдырып китте ул. Әйе, әлбәттә, мин сезнең һәрбер сүзегез белән килешәм. Менә кызык дию, чынлап та бик кызык ул. Сәхнәгә чыкса да кызыклар сөйли иде, сәхнә артында да кызыкларын сөйләп кенә тора иде. Хәтере дә яхшы иде аның, әйме? Менә Альфия ханым, сезнең Хәмдүнә апа белән бәйле бер кызыклы хәлегез, шундый исегездә бармы бер шундый бәйле Хәмдүнә апа белән кызыклы хәл? Неме дип әйтергә, менә тик генә инде ниндидер кызык хәлдәр искәлә менә әле теге төшеп бетмәй капыл гына һорагас инде. Әмма ләкин нисек итеп әйтермен мин кызыклы хәлдәр дип. Аның менән кызыклы түгел, бик әһәмиятле була торгайны. Аның менән миңа күңелемә рәхәт һәм менә әйтәләр бит, на одной волне инек без аның менән дип. Менә без аның менән шундый менә бер тулкында инек. Безнең караштар бер күп әйберләргә һәм илашып та ала инек без. Ниндидер менә язмышларыбыз да охшашкан ине безнең. Теге әйбәт кенә яктан түгел, авырлыктарды ла күп күрергә туры килгән кеше бит инде Хәмдүнә. Ул гел теге көлүп кенә яшәгән кеше түгел. Әмма ләкин ана шул авырлыктарды үзенең шул характеры менән, үзенең булмышы менән нисектер менә йырып барган кеше инде. Бик кызык дип мин нисектер менә хәтта бик исләй дә алмыйм һәм бик һөйләйһем дә килмәй. Миңа бүген моңһу. Шундый кисә бүген минең. Bulsan idi dinsiz yolda Ağır yuvar ötkende Nazlı tağlar tütkenime Ey para faş büdreşeş Bulsan idi dinsiz yolda Ağır yuvar ötkende Nazlı tağlar tütkenime Hörмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары. Шулай итеп, бүгенгә без тапшыруны тамамлыйбыз. Хәмдүнә апа, без сине шиксез яратабыз, хөрмәт итәбез. Без сиңа бик нык рәхмәтлебез. Җир йөзендә шундый матур, көчле эз калдырганың өчен.